Мәктәптә инглиз теле дәресләре кирәкме? Русия Думасы депутаты Бисолтан Хәмзәев фикеренчә, юк. Ул мәктәп программыннан инглиз телен алып ташларга тәкъдим итте. Балачактан ук балаларның карашларын көнбатышка юнәлтәбез. АКШ яки Британиянең Гариф программында урыс теле мәҗбүриме? Кытай, Сәгуд Гарәбстаны, Латин Америкасы, Һиндстан кебек зур дөнья булганда нигә кирәк? Ди Хәмзәев. Шул ук вакытта бу депутат белдерүенчә, мәктәп программында башлангыч хәрби әзерлек өчен вакыт табу авыр булган, ә астрономия һәм сызым кебек дәресләр бөтенләй онытылган. Илгә инглиз телен генә белүче полиглотлар гына түгел, ә төрле өлкәләрдә беренче чиратта техник өлкәдә көчле белгечләр кирәк. Ди ул. Бисолтан Хәмзәевкә 41 яшь. Ул Дагыстаннан, бердәм Русия депутаты. 2021 елда үткәрелгән җан исәп шуны күрсәтте, Русиядә инглиз телен якынча 5 миллион кеше белә. Урыс теленнән соң бу иң таралган тел. Ә кайчандыр урыс теленнән соң иң таралган тел ул татар теле иде. Тик 2017 елда Путин сүзләреннән соң Татарстандагы мәктәп программында һәркем укыган татар теле ихтыярыга әйләнде. Исегезгә төшерәбез, Путин Ана теле булмаган телне мәҗбүри укыту ярамаган хәл. дип сөйләгән иде. Шуннан соң Татарстан дәүләт шурасы бер тавыштан Татарстанда татар телен укытмаска да була дип тавыш бирде. 5 ел узгач нәрсә күрәбез? Узган ел Татарстанда татар теленнән бердәм республика имтиханын бер генә укучы тапшырды, ә 5 ел элек әлеге имтиханны 74 бала биргән булган. Русиядә татар телен белгән кешеләр саны 10 елда 1 миллионга кимегән. Туган телләрне Русия мәгариф системасыннан куып чыгаргач, хәзер инглиз теленә тотынырга телиләрме? Ә сез нәрсә уйлыйсыз? Фикерләрегезне комментарийларда языгыз.